Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Turmuş teatr. Biz kişiler anda aktörler. Ömür boyu nindidir roller başkarabız. Бәхетле булырга телибез. Хыялларыбызга ашкынабыз. Максатларга шишелеш юлларын излибез. Һәм шулай ук алданулар артыннан йөгерәбез. Мизгелләр кичерәбез. Ләкин театрда репетиция дигән әйбер бар. Анда актерлар рольләр уйный, кабат-кабат шушы рольләрне шымартып, безнең өчен образлар тудыралар. Біз гомеребезне мизгелләрдән куябыз. Мизгелнең берсе генә дә кабатланмый. Мизгелләребезнең кайбер вакыт кыйммәтен аңламастан уздырып җибәрәбез һәм саклап кала алмыйбыз. Кайбер вакыт кирәкмәгән кыйммәткә баш иябез, сүрлегеп төшәбез, кире күтәреләбез. Гомер буе шундый тамаша артыннан йөгерәбез. Менә ни өчен без, күпчелегебез театрга мөгиббәнбез. Җанбарлыкта исә театр безнең үзебезне сәхнәгә алып чыга. Үзебезне үзебезгә күрсәтеп көлдерә, елата, елмайта, сагышландыра. Менә нәрсә ул театр. 53 ел һәм аннан да ашу гомерен 100-дән артык рольләре белән йөрәктән без үткән рольләрне җан аша кичереп, уй даирәбезне киңәйтеп, фикерләребезне тирәнәйтеп, матурлыкка әйдәп, яратып, яратылып яшәргә өйрәтеп, сәхнәдә безнең өчен балкый Нурия Ирсаева. Аңлаугызча, күзгә күз карашып тапшыруын башлап җибәрдек. Якынрак килегез, зыялы да, нәфис тә, ихлас та күркәм кунагымны сезгә тәкъдим итәм. Хәерле сәгатьтә, дуслар. Башкортстанның, Татарстанның, Рәсәйнең халык артисты, Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты, Салават ордены кавалеры, яраткан актрисабыз Нурия Исхак кызы Ирсаева бездә туган телдә кунакта. Саулармысыз, Нурия апа? Исәнмесез, Зифа. Эй, хыялларның тормышка ашкан бер мизгеле. 75-нче еллардан без инде шул кадәрле яратып, сусыннарыбызны басырга йөргән театр капкалары янында, ишек төпләрендә күпме сездән яшьлек дәртен алып үзебездә яшьрәк вакытта автографлар көтә торган идек. Ул вакытларда әйткән булсалар, күпмедер вакыт аралыклары, гомерләр үтәр, сулар агар, һәм бер вакытны шундый бәхеткә ирешерсең. Дикторда, алып баручыда вазифаларын үти хаклы ялларга чыккач, әле син Нурия апаң белән интервью алып, әңгәмәләшеп утырачаксың дисәләр, һич кенә дә шанмаган булыр идем. Бәхетле минутлар уртак булсын, Нурия апа. Нурия апа булай дип башлыйк әле. Сезгә карап, апа дияргә тел бармый, хөрмәт зур. Шуңа күрә шулай дип мөрәҗәгать итәчәкмен. Ләкин үзегезнең бер матур сүзегез белән башлыйсы килә. Ниндидер бер әңгәмәдә сез булай дигәнсез: хатын кызга 90 яшендә дә хатын кыз булып калырга кирәк. Кем ул сезнең өчен хатын кыз? Аның күркәмлеге, аның затлылыгы нидә? Әйдәгез әле шул сорауның җавабын ишетеп башлап китик. Хатын кыз, менә мин ул сүзләрне әйттем, Светлана Аллилуеваның китабын укыганнан соң. Ул шундый фикер әйтә. Мин бер катын менән таныштым, англичанка инде. Шул 92 яшьтә шул тиклем кәүдәһен туры тота, шул тиклем уга карап хокландым, шундай зиһенле, матур һөйләшә. Менә шулай ошо сыйфаттарны без югалттык бит хәзер, катын-кызлар.
бигрәк тә безнең илнең хатын-кызларына уны әйтте ул. Шуңа күрә мин шушы миңа шул тиклем һеңде, и мин уны башкаларга ла әйтәһем килде. Шулай булырга. Хатын-кыз һәр вакыт хатын-кыз булып калырга тиеш. Бидәнергә лә тиеш, сәстәрен дә карарга тиеш, киемен дә матурын һайларга тиеш дип уйлайым. Һәм матур хатын-кызларса һөйләшергә тиеш. Ирдәрсә яман һүзләр кушып, яки тәртипһез кыланып йөргән хатын-кызларны беркем дә яратмас. Мин дә бигрәк тә яратмайм ундайларны. Менә мин әлеге халәттән Нурия апа, әнә шул бүгенге бездә булган күңелне кырганнардан ераклашу ниятендә сезне чакырганмын. Чөнки күпме хатын-кыз рольләре аша сез безгә гүзәллек нурлары чәчтегез, бөрктегез. Һәм шушы матурлык башланган елларда театр училищесы. Мин кабат-кабат бөтен башка елларда алган интервьюларга тукталып тормам. Вакыт чикле, мин аны әрәм итмәскә тырышам, ләкин әйтеп үтәм. Аннары театр училищесыннан соң Уфа институтта сәнгать институтының театр бүлегендә уку бәхетләре. Беренчеләрдән булып шунда иң төп рольләргә килеп үк эшли башлаганчы инде иң беренче әле тәрҗемәче диктор вазифасын тәкъдим иткәннәр. Аннары инде Фәйзи Гаскаров бию ансамбленә дә чакыру булган. Менә шул елларга кайтасым килә. Һәм инде бүгенге ниндидер шыксыз әйберләрдән икенче юнәлештә сезнең белән булган тапшыруда туган телне бик яратып караган тамашачыга мин әнә шул классик юнәлештәге хатын-кызны, өлге үрнәк юнәлешендәге хатын-кызларның берсе Нурия ападан агаң алып, байып калып, үрнәк алып, иртәгәдән бәлки икенче төрле яшәргә тырышуны бүләк итәсем килә Нурия апа. Һин бигрәк инде. Әйе, чөнки дә без шуның өчен сезне сусап сагынып театрларга барып өйрәнгәнбез. Нурия апа, менә шул елларда башта ким икәнне танымас борын гына тәрҗемәче диктор итеп кую нияте килдеме, эшкә килгәндә? Эшкә килгәндә мине театрга алырга теләне директор бик тә, ләкин урын беткәйне. Мин гастрольдә концертлар менә алып чыгып киттеләр дә мине филармония, шунда йөреп калдым мин. Шуннан һуң Шәүрә Мусымны спектакльгә тотынган яшь кыз кәрәк булган. Ул инде алып икенче кыз менән эшләй башлаган. Шуннан һуң мин кайткас, мине лә индерде инде. Икебез дә эшләнек. Ул рольдә бик матур роль ине. Шуннан мине урын китмәһен ситкә дип диктор переводчик итеп куйдылар. Ошо театрга күскәс, безнең тәрҗемә булды. Элек юк инде тәрҗемә урыс теленә. Шуга мин ултырдым. Ләкин мин унда ултырһам да күп кенә рольләр уйнаным. Ике кеше булдык без. Ирдәр тавышы менән бер егет эшләне, мин хатын-кызлар тавышын кинолагы кебек. Шундай Шуннан һуң тагы миңа роль бирделәр. Розовтың яшьлек менән кайтанан сорашу дигән спектакльдә, унда Рәгыйдә апай уйнай ине. Шунда миңа яшь кыз ролен бирделәр, Алена дигән инде. Мин тәүге елдарда гел рус исемле рольләр башкардым. Алена, Валентина, Настасия, шундай рольләр. Кискә генә мин урыска охшаганмын инде. Наверное, шулайдыр, мөгаен. Шулай итеп шундай рольләрдә уйнаным. Әкренләп мине ошо елда ук урын бушагас, Бәдәр апай миңа үзенең урынын, мәрхүм Кәем рәхмәт инде уга үзенең урынын бушатып, пенсияга китеп, миңа урынын бушатты. Менә ошондай актрисалар да була бит. Яшь актрисаны кирип китһен театрга дип, ул ошондай үзенә ни эшләне. Үзе өчен бит инде ул Оның да эшләйһе килә бит, картайгас та рольдәр эшләйһе килә, театрда эшләйһе килә. Ләкин ул бына ошондай кыю адым эшләне. Ә мин уны рәхәтләнеп кабул иттем инде. Яшь булгас бик үк уны ныклы итеп, рәхмәттәр әйтеп, кысаклап яратырга ла, мин уны һуңынан белдем. Шулай эшләр инем. Уны миңа Асанбаев агай һуңынан һөйләне. Бәдәр апай киткәс инде. Мин башта белмәнем. Менә шундый матур мизгилләр һәрберсенә озак токталсак та була. Ләкин нәрдә тагын ул издереп
Жырлы музыкаль образларда ансы турында айрым әйтәчәкбез. Бию. Менә бу Фәйзи Гаскаров бию ансамбльне шакырда юкка түгел. Анда ничектер кайда күрү булды ул сезнең бию сәнгатенә дә мөкиббән икәнне? Мин нигә концертка әзерләнне Рафаэль исемле агай, фамилияны унытканмын, һәм Мөхәммәд агай. Шулай фамилияны уныткан, улар биючеләр ине, олы вак нидә яшьтә инде Мөхәммәд агай. Шулар икеһе миңа татар бию куйдылар, әпипәне. Шундай матур хәрәкәттәр менән инде, шуна мин уларга охшап куйганмын да, шуна Фәйзи агайга әйткәндәр инде. Ана шул кыз бар бии, менә кара әле шуның биегәнен дип. Шуна Фәйзи агай мине биюҙе караманы, концерт алып барырга сакырды. Газим апай киткән генә ине пенсияга. Уларның әле алып барусылары юк ине. Шуннан ул мине алып барырга сакырды концерт. Мин алып бардым концертына. Шуннан ул миңа үгетләй башланы. Күс әйдә кил безгә алып барусы булып дип инде. Шулай итеп, шундай вакыттарда булды, ләкин инде шатлыкка каршы театр дөньясына кирип ныклап шугылды ул вакытларда. Рольләр турында сөйләсәк, классик әсәрләрме, трагик, бигрәк лирик пландагы рольләр, образлар туган. Аннары сез бик күп уйнадыгыз чит ил әсәрләрендә, спектакльләрен сәхнәләштергән рольләрдә бик күп булды, барысы да. Ләкиннәрдә минем бер-ике чакларга кайтып китәсе килә, сөйләшкәндә дә сез аны бик кызык кына әйтеп алгаладыгыз. Миякә районы Кәнбәк авылы кызы уларак 9 балалы гаиләдә 6нчы бала булып үсеп, шундый сәнгатькә тартылып, менә бу 8 бала белән бергә мәктәптә укыганда, хәтта без Нурия апаны өйрәнгәнбез бит, лирик пландагы шундый героиня, һәр вакытта да шундый тирәнтен образлар, күңелендә шундый шаян кыз яшәгән булган. 8 бала мәктәптә парт артында утырганда, иң арткы партада бер әби булып, ябынып нишләп утыргансыз әле? Әби булып, ялыгымда ябынып, моналай итеп битимдә каплап утырам. Шуна укытучы матур бер апа инглиз телен алып бара ине. Шуна мине күрделәр, күлеп ебәрде. Бөтәһе әйләнеп каранылар да, бына көләләр миннән. Мин шулай ултырам, авызымды каплап, әби булып. Менә спектакльдә бер күренеш. Шулай режиссер гына, режиссер укытучы ул вакытта. Һәм шул балалар арасыннан иң зур сәнгать юлына бер генә бала, ул да булса Нурия чыккан. Ни өчен икән? Безнең күбеһе врачтар, ике хылым Алия Лейла балалар врачы, апайдарым Люзия, апайдарым врачтар. Агайым инженер булды, төзүче инженер. Кустым Фәнил, ул бик аппаратураларда кадынырга ярата ине. Радионы төзәтә, телевизордыла, холодильниктардыла, шундай да бетте ул, радиотехнический бетте. Техникумда. Биеп торган чак, җырлап торган чак, кайбер яки бию ягыннан китәм дип хыялланып үсә бала авылда чакта, бигрәк тә 9 бала арасында, яки шул кадәр Нурия Ирсаева булып җырлый белгән актриса бәлки чакта да гел җырлап кына торгандыр. Нишләптер җыр юлыннан кителмәгән, фәкать театр юлы сайланган. Мин кискәй вакытта ук хике була бит инде авылда, шул хике өстенә мөешкә ултыргыз куяйным да, куйдыртам инде, куйыгыз шунда. Кем килһә концерт куяйным шуга. Әйдәле, бияле, әйдәле, йырлайлы дип, тегеләр күстәнәчләр алып киләләр. Элек монандай корамалар, теге кишкән, тегүселәрдән калалардан кала. Шуларды йыйайнык, шулар менә уйнайнык. Шуларды тутып киләләр дә кайдандыр табып, бына ошыны бирәм, әйдә йырла. Мин инде шуны йырлайым, шигырь түгел, лозунглыктарды язылган ниләрде ятлап һөйләйнем, руссала, татарсала, башкортсала. Нәмә инде шуны ятлап һөйләйем. 5 яшьтән мин укыйм.
Менә бит. Беләйнем үзем. Авыл баласы. Апайдарым укыгас, мин гел шул өстәл тирәһендә дәрес әзерлегендә китәлем, камасаулама тирәһенә керәһең. Китәл дип куалашына икенчесенә киләм. Шуларның әзерләнүләре миңа нык кызык ине. Шуннан ниде таблица умножения бар бит әле, әйме? Шуны мин укырга кергенсе белә инем. 9-га хәтле яттан белә инем. Улар ятлай, мин шуны. Шуннан бөтен ниндәй шигырь ятлайдар. Бөтәһен улар менән бергә ятлап бара инем. Уның файдаһы булманы минең өчен, укырга керергә булгансы, кешеләр арасында концерт куеп, өйдә һәр кемгә концерт кую, күстәнә салу, корамалар алу миңа әйбәт булган. Ләкин мин беренче класска укырга килгәч, мин бөтен нәмәне беләм, миңа кызык түгел уку. Икенче класста, өченче класста, шуннан һуң 4нче класста авыр була башланы. Мин укымай дәрестә укытучыны тыңламаска өйрәнгәнмен. Башкорт Академия драм театры бик популяр, данлыклы легендар театрларыбызның берсе. Нигезендә Рәгыйдә апалар заманнарында, әле генә әйткән шул Бәдәр апалар заманнары, аларның исемлеге бик күптән күп, аларның һәрберсе үзе әллә ничә тапшырулар эшли торган, шушындый исемле исемнәргә лаеклы, тарихы бик зур сәләтле коллективлар туплаган театрыбыз. Менә шушының зур тамчысыз диңгезендә. Менә шу сәнгать диңгезендә зур тамчы. Шунда сезнең рольләрне бүген әйтеп сөйләп бетәрлек түгел тапшыруда. Мин сезне шәхси яктан якын айтасым килеп чакырганмын тапшыруга, ләкин мин бер җиргә тукталыш ясыйсым килә. Яшьлектән дә матур вакыт бармы дөньяда? Сезнең төп героиняларыгыз, төп рольләрегез яшьлектә уйнаган Иш Галияне генә алсак та, Иш Галия, Галия банудагы Галия. Галиядәге Галия, тапшырылмаган хатлардагы Галия, мөхәббәт өлгесе, чисталык, самимиллек, ихласлык белән шул рольләр белән дә сезгә башка бер дә уйнамасагыз да мәңгелек бөеклек килгән иде. Килешәсезме? Шушы рольләр төшләрегезгә керәме? Яңалардан кайтып уйныйсы киләме шуларны? Килә. Яңынан икенчерәк менә телевизордан карайм да күрһәтәләр бит инде язылган. Айһылуның айлы кистәре, Галия банулар да күрһәтәләр. Был ерен дөрес уйнамаганмын. Булайрак кирәк булган. Ш урында әле уйнаһам, ничә уйнар инем дип шулай әйтеп карап утырам. Тәнкыйть күзлегеннән карайм. Матур рольдер уйналды, әлбиттә. Матур кызлар, гел лирик пландагы. Шуннан бер мәне мин туяла башланым был лирик геройдардан. Икенчерәк роль уйнагым килә, комик рольдер. Ыңгай булмаган рольдерде уйнагым килә башланы. Төрләндерергә кирәк. Бер генә рольдә үсеп булмый дип әйткән. Нурия апаның үзенең фикере. Бер планда гына шулай бит. Шул гел бер төрлегә уйнау уен китә хәзер. Менә карап утырһам әле, мин әйтәм, дөрес мине Рифкат Вакилович минең менән дөрес эшләгән. Ул миңа әле 40-да тулмастан Уңган бикә ролен бирде. 38 яшымда. Уңган бикә кызурлауда. 60 яшьлек уңган бикәне. Шунда башта күнегә алмайым bunday рольгә. Уйнауына күнегеп киттем, яратып киттем бул рольде. Шуннан ул миңа 36 яшымда булгам да әсхәтте бирде, малай ролен. Малай ролен. Мин уны шул тиклем яратып уйнаным. Гомумән рольдәремнең барыһын да яраттым. Ыңгай булмаган комик рольдәремне дә яраттым. Әле лә рольдәрем бар ундай. Бер мәл санаторийда дигән спектакльдә бер доярканы уйнайым мин, Хаунсыны. Кызык, үзем шул тиклем яратып уйнайым шул ролемде. Шуннан булды инде ундай рольдәр. Рифкат Вакилович шул аңлап алып, гел бер төрлегә китмәһен әле дип миңа төрле рольдәр бирә башланы. Менә инде Исрафилов хакында сүз алып киткәндә әйтәсе килә, мин шул дәвр режиссерларына ак көнләшү белән карыйм әле читтән. Ни өчен үзем режиссер булмасам да гәрчә, чөнки дә алар уңдылар үзләренең заман спектакльләрендә, юлларында
Фидан Гафаров, Нурия Ирсаевалар кебек матур рольләргә үзләрен тәкъдим итәргә көч тапкан актер, актрисалар булганга килешәсездер. Фидан Савич турында аерым сорау бирермен. Режиссерлар белән сез нинди мөгамәләдә, мөнәсәбәттә? Исрафилов берәү генә дә түгел, Лек Валиевлар, Гыйләҗевлар, Надыргуловлар, бик күп режиссерлар үттегез. Режиссерлар сездән уңды дип әйтә алам. Сез режиссерлардан уңдыгызмы, Нурия апа? Уңдым, әлбиттә уңдым. Улар һәр спектакльдә миңа яхшы рольләр бирделәр. Кечкә генә роль булһа, мин уны үзем эшләп алдым, туры айттым, өстәнем, репетиция вакытында менә Камикадзе дигән талак куйды уны Азат Надыргулов. Тәүге диплом спектакль итеп куйды. Шунда миңа бирде ул бомж катынды. Ул вакытта әле мин бомжтың кем икәнен дә белмәйм. Кем ул бомж дим? Йөрт урамда йөргән хатын-кызларны күргәнең бармы? Дигәндә. Шуннан, шулай. Шуна ул ондай хатын-кызлар паркта, элек Сталин паркы тейдәр ине. Хәзер менә 7 кызны куйдылар бит инде. Шул паркта бик күп йөрүдәр ине шундай кешеләр. Шешә тотып, парлашып йөргән кешеләр, шуларның киемдәрен карап, шуларның үзләрен тотыштарын карап, нисегрәк һөйләшәләр, нисегрәк атлайлар, шуны өйрәндем ошо бомж катынды уйнарга. Нурия Ирсаева. Шу кадәрлек бийеклек белән үлчәнә бүгенге көнне бу исем. Әмма Нурия үзе Нурия Ирсаеваны сәхнәдә ашып биттем дип уйлыйм икән, әллә һаман эзләнәм икән үзендә, әллә һаман уйналмаган рольләрдә үзен табасы сыйфатлар, сызатлар, ниндидер яклап эзлим икән, эзләнәм икән, әллә төннәрендә уйланам икән, ашып бетә алмадым дип бәлки. Уйланам, әлбиттә, электә шулай уйлайным. Безнең заманда элегрәк менә Зәйтүнә апайлар, Рәгыйдә апайлар заманында классик әсәрләрде күп куйгандар. Мин шул классик әсәрләрдә уйнагым килә ине. Чеховты, Тургеневтың рольләрен, Горькийның пьесаларын мин бик үк минең түгел улар. Островскийны күп уйнадыгыз. Островский, уның Островскийның әсәрендә уйнаным һоңрак бына. Чеховта уйнагым килә ине ныкта. Миңа туры килмәне. Мин Шәүрә Мусовна гына мине алды, үзенең дипломный спектакленә Три сестрыны куйды. Юк, Чайканы куйды. Миңа шул Нинаны бирде, Чайканан, главный героиня инде. Шунда мен Чеховты уйнап калдым. Оны бер 2 тапкыр уйнанык без опера театрында. Шулай итеп, Мәскәүдән килделәр карарга диплом спектакле бит инде. Шуга күрә матур гына оценкалар бирделәр. Һәр бер яңа роль, бәләким ул зур рольма. Шул рольдә яңа Нурия ачыладыр кебек. Шул роль белән яңа образ туганда. Беләһеңме, миңа Рифкат Вакилович әйтте. Мин шулай уга әйткәйнем, Нурия ди, әллә һин безнең башкорт татар авторларында Аркадина куык, яки Чайка куык героинялар юк дип уйлайһыңмы? Унан да яхшы героинялар. Бына Галияны алалы, бер урыс язучысында ла бундай роль юк дине. Шуга күрә һин ундай дип улай уйлама. Актриса кеше бына ошо үзебезнең ерле драматургларның әсәрләрендә үсә дине. Әтегендә һин үзеңнең йыйган тәҗрибәңне генә кулланаһың дине. Бuna min uğanık ышандым. Инде матур фикерләр. Менә кичәге театр бар, бүгенге үткән театр. Кичәгесен әйтеп тормыйбыз. Әле ул урталыкта үткән театр белән. Башкорт академ театры гына түгел гомумән, берләштергәндә бүгенге театр арасында нинди аерма бар дип уйлый Нурия апа? Бүгенге театр менән элекке безнең яшьлектәге театр арасында аерма бар. Хәзер режиссерлар Мәскәүдә укып кайталар. Һәйбәт, яхшы режиссерлар кайта менә безгә. Айрат Абушахманов безнең бик талантлы, һәләтле режиссер. Оның спектакльләрендә әлбиттә уйнагы килә.
Шуннан һуң Казакбаев укып кайтты. Ул да матур спектакльдер куя. Мин катын-кыз дигән спектаклендә уйнаным врач ролен, доктор ролен инде, баш врач. Рәхәтләнеп уйнаным, эшләнек матур итеп. Шуннан һуң уларның хәзер алымдары икенчерәк. Biz элек илар булһак сәхнәләр түгелеп илайнык. Сәхнәләр нидә хистәрдә шул тиклем асып халып уйнайнык. Хәзерге театр уны талап итмәй. Әлеге заман шауқымы, бая сіз әйтеп кеткенше, әлеге заманның тереклеге бүгінге көндә бик тирәнтен төшермичә өстәрәк yüzә. Өстәрәк кенә уйланулар да өстәрәк, чөнки шул кадәр вакыйгалар тиз үтә, җылап өлгерергә вакыт юк. Дип микән, әллә режиссерлар да шушы заман белән бер сулышта менә шундый алымнар сайлый торган микән? Безнең театр бит романтик юнәлештәге театр. Безне шуга күрә яраталар. Казанда яраталар. Казанда күптән инде нирәк бuna ошо әлеге талап ителгән Мәскәү актерлары кебек, урыс актерлары кебегрәк хистәрне юмып һөйләшәләр. Безнең театр сыгарыга тырыша. Таударым, урмандарым дип, бuna балкондарды, менә мин урмандар дип, партерде күл дип карайым, нидә актриса буларак. Прожекторлар минем өстен кояш, йондызлар, күк, зәңгәр күк, мин яраттым. Буна улай хәзер әйтеп булмай. Таударым, урмандарым, зәңгәр күк, йондызлар, мин һезне яратам. Менә ошолайрак кирәк була. Ошолайрак кирәк. Нурия апа, театрның юлы, юнәлешләре үзгәрде дип әйтсәк тә, ул кадәр сизелмәс иде әле, ләкин тамашачы үзгәрде түгел микән? Тамашачы, мин беләм театрга билетлар булмаган вакытларны. Сезнең яшьлек рольләрендә алды театрның шу кадәрле кеше күп халык өркүлеп театрга йөрү бар иде. Менә хәзерге тамашачының бераз кайтып калуы, азрак күләмдә театрга тартылуы, бәлки күбрәк зыялыларның күбрәк театрга тартылып, халыкның китебрәк калуы ни белән бәйле дип уйлыйсыз? Ул тормыштың яшәеш менән бәйле дип уйлайм. Буна элек кешеләр бөтәһе бер тигез инек. Менә без артистлар да бөтәбез бер төрле киенә инек, бер төрле түгел, бер сома. Бер сома яшәеш ине. Бер сома дигәне бигрәк матур. Теге был киенә, мин киенә алмайым дип заламайһың. Хәзер бит байдар күп. Шундай бай яшәгән халыктар күп. Һәм нык фәкыйрәрәк кешеләр дә күп, гаиләләр дә күп бит. Генә зарплатага, эш хакына эшләгән кешеләр, балалары күп, киендиргән, бөтенемә кыйбат, мәктәпкә әзерләргә күп макса кирәк. Икес балаң булһа, нисек әзерләйһең уны? Шуннан нисек уларны туйдыраһың, бөтенемә. Элекке бер 300-200 аксага бит әллә күпме алып керәйнек ризык нидән? Кибеттән. Хәзер 200 мең шул ук әйберләргә китә. Нурия апа, мин килешәм, ләкин нәрдә бу әле тагын бер мәсьәлә белән бәйле түгел микән? Күңелнең дә сайыгы, күңелнең дә фәкыйрәк булып китүе түгел. Фәкыйрәк китү бардыр, уныһы ла бар. Ләкин бына хәзер кешеләр безнең театрда, әгәр дә без музыкаль спектакльләр куйһак, комедия куйһак, кызык, матур, романтик юнәлештәге спектакльләр куйһак, халык иркелеп килә әлелә. Халык килә, карай комедияларга. Классик әсәрләр куйһак, авыррак темалар куйһак. Аңлау куәте ул биеклеккә барып җитәлми, аңлап бетә алмый. Тамаша әйтә, минең дә яшәешем шундай. Нигә мин барып театрга ундайны карайым? Минең дә авырлыгым күп. Бу авырлыктар миңа нәмәгә? Мин театрга барһам,
Көләһем килә, онытылаһым килә, матур мөхәббәт карап ултыраһым килә, күрәһем килә тиҙәр. Мин шулай уйлайым. Менә танылу дигән кеше бик гомере буена танылуга омтыла. Актерлар, актрисалар, җырчылар. Сезгә танылу тиз үк килде. Мин уйлыйм, бик ул кадәр бер урында таптанып торырга мөмкинчелек тә бирмәде режиссерлар, күреп алдылар сәләтегезне, рольне җиткереп кенә тордылар, сез алып чыгып тордыгыз. Шул кадәр шумдыгыз шул рольләргә, һәм танылу тиз килде. Һәм ул танылу бүгенге көнгә кадәрлек кайбер кеше таныла, тиз атыла, килеп төшә. Яраланган кош кебек. Кайбер кеше акрын таныла, гомеренең ахырына кадәр генә танылу таба. Кайбер кеше сезнең кебек яшьтән таныла, бик сирәкләргә тия торган бәхет бүгенге көндә дә шушы биеклектә тора. Менә шушы танылу публичность дибез. Ул сәхнәдә танылу бар, халык арасында танылу. Сезнең белән сөйләшкәндә дә бу турыда бераз аңлашып алдык бугай. Сезгә охшыймы, рус телендә әйтсәк, публичность дигән әйбер, халык арасында булу. Менә сезне таный белүләре, һәр тарафта әнә килә Нурия апа диюләре. Ничек бу аралыктан чыгасыз? Нинди юллар ярдәм итә? Зифа, мин публичностьты бик яратмайым, яратып бетмәйем. Мин танымаһындар инде дим. Нитмәем, автобуста кирһәм, каршыга ултырырга туры килә, бөтә халык булай караган. Шуңа мин ул кая куярга белмәйем, үземде төшеп китәм. Гаепле кеше кебек. Гаепле кеше күк. Остановкага, тукталышка йетмәһәм дә мин төшеп китәм кайбердә. Карагандарын күрәм дә, күземне кайда яшерергә белмәйем. Бу ниңә шулай? Мин сәхнәлә, без сәхнәгә сыгабыз, бидәнәбез, матурланабыз. Матур киемдәр кидерәләр, матур сәстәрде эшләйдәр. Тормышта без актердар тормышта бидәнергә яратмайбыз. Бигрәк тә безнең театр артистлары. Бына йырчылар, филармония артистлары, улар ансамбль артистлары бидәнеп йөридәр, идеалә, матур урамдала, матур итеп киенеп йөридәр. Без нишләптер бына безнең артистлар шулайбыз. Гастрольдә йөргәндә лә бик бидәнеп тә бармайбыз. Чөнки туйдыра гел бидәнү, гел сәсте үттерү, нитү, Йөзләрне ял иттерү, ял итәргә әйтәһелә килә. Шуннан һуң киемде лә моны киһәм, моны киһәм дип һайланып тораһыла килмәй. Нәмә бар шуны киһәм дә сыгып китәһең. Шуңа күрә дип уйлайм мин, үземде мөгаен шулай тим. Үземде нык караманым да, сыгып киттем тиз генә кабаланып, спектакльгә киткәндә, мин баргас киенәм бит, мин бит матурланам, барганда ярай, былай да барам, бер грим да калмай, биткә бер нәмә лә хөртмәй, хәтта иренде лә буярган дип сыгып китәм дә, халыктан яшеренеп яяу йөгерәм. Шундай саптарда була. Мин куркам халыктың абау ямбез, абау дип әйтүләреннән. Разочаровать итүдән куркам халыкты, тамашасымды. Мин бер театрдан репетициянан кайтканда нигә кирдем? Кибеткә кирдем. Әйтәм, азыктар, ризыктар алып кайтайым әле, кайткас баш пешерергә, нитергә дип киргәйнем. Шуннан килеп кенә һеҙҙә шул бармы? Бар, миңә бирегеҙ әле тим инде шуны. Был миңә ҡарап торҙо ла. Ғәзимә, кил әле бер нәрсә күрсәтәм. Шуннан һуң тегеһе килде лә. Шулай. Әйберемде алманым, сығып киттем. Ғәрләндем шул тиклем. Шундай миңә мөнәсәбәткә. Кил әле бер нәмә күрһәтәм дип. Оны бит сығып киткәс тә әйтергә була ине. Или ипләп кенә барып әйтергә. Шулай итеп, шундай урындарда була. Бер яклап әдәпсезрәк, икенче яклап Нурия апа аларның да халәтенә керәсе килә. Менә безне тыңлап утыралар габи халыкта. Алар бит без Нурия апаны күрдек. Аны кайткач әлләк минәргә сөйләгәннәрдер әле, шалтыратып әйткәннәрдер. Нурия Исаевны күрдек дип. Икенче яктан шулай да гынарга була халыкны. Шулай бит. Шулай инде. Бик халык арасында булырга яратмайм, шулай да. Сезнең интервьюда, кайсыдыр интервьюдан инде бер журналистка әйткән сүзләрегезне кабатлап кына ишеттерәсем килә. Менә шушы театрым аркасында, актер тормышы, актриса тормышы аркасында шәхси тормышымда гаиләмне саклап кала алмадым дип. Әллә ул гына үкенечме? Гаиләне без беләбез, менә дигән кыз
Гөлназ, минем коллегам булып, ул радиода әле дә эшли. Бик матур режиссерыбыз ул безнең. Матур кызлар үстерде, инде ул турыда да сөйләшеп алырбыз. Әллә инде шул кадәрле үзегезгә таләпләрне куйгансызмы? Шундый галияләрне уйнагач, Галия янында яки Захир булырга тиеш. Рәйсә янында Фәйзи булган кебек, Нурия янында Фәйзи кебек булырга тиеш. Яки икенчесе, Галия Бану янында Хәлил булган кебек, Нурия янында да гади тормышта Хәлиле булырга тиеш. Кайдан беләһең син, Зифа? Шул кадәрле зур таләпләр, гади шушы Канбәк авылында бәләкәй генә йөрәкле үскән кызга шул хәтле зур таләпләр куеп, шундый мөхәббәт очраганда гына син бәхетле булачаксың дип куелган микәнни? Кайсы бер көндә? Бәлки шундай үлсәү куелгандыр. Чөнки мин шундай гаиләлә үстем. Атайым, әсәйем бер-берен яраттылар. Әнем безнең бик ине. Ул тыйнак, нык урамга сыгып ултырып, кешеләр менә һөйләшеп ултырманы ул бердә. Бына Өфөгә күсеп килгәс монда сыгып ултырала, шуннан кирип китә. Нигә кирдең дигән? Улар гайбәт хаталар. Улар нәмәләр һөйләйҙәр. Ул кызык түгел дип, менә нигә Раузага гына керәм, күрше подъездда инде. Ул ондай түгел. Шулай әйтә ине. Һөйләшеп, кеше һөйләп, көтү куганда ла ул куып ебәргән дә малдарды тиҙерәк өйгә кайткан. Шундай тыңламаҫ өсөн. Ул бик мәҙәниәтле ине безнең әсәйем. Бик тә матур ине ул, матур йырлай ине. Үҙен матур тота ине һәм беҙҙән дә шуны талап итә ине. Бына әҙерәк кенә ирҙәр алдында, йә әтием алдында, бына ошолайыраҡ итеп ултырһаң, дип кенә ҡуя ине. Туры ултыр, улай артҡа таушалып ултырма. Йәмһеҙ була ҡыҙ балаға. Ым белән генә һәр ваҡытта. Берәй нәмә итеп һөйләшеп башлаһаң да, әҙерәк кешенән ишеткән берәй нәмәне ҡайтып һөйләй башлаһаң. Нурия апа, шулай да теге зур мөхәббәт, әткәй мөхәббәте күреп үскән. Әнемне шул тиклем яратты, гел мактап кына торды ул уны. Менә шуны күреп үскәс, миндә шундай талап булгандыр. Миндә лә шулай. Ир кешеләргә шундай талап. Мине яратһын, менә әтием яраткан күк яратһын. Әтием күк кеше кәрәк булган инде миңә. Тормышка чыкканда дуслашып йөргән егет иде инде ул. Гөлназның әтисе әллә инде. Гөлназның әти, былай дуслашып йөрөнөк инде, ул минең Тәғлим апам менән бергә укыны медицина институтында. Шунда улар менән нигә сыга инек яланга, һыу керергә йөрөй инек, кинога бара инек. Шулай танышып йөрөнөк тә инде. Ул мин уйланым инде. Әтием, әним уны ныҡ яраттылар. Өлфәт дип инде. Ныҡ яраттылар. Шуға сыҡмаһаң мин һиңә ҡыҙым да дип әйтмәйем тине әтием. Ул бик әйбәт кеше ине инде. Әлбиттә бик әйбәт кеше ине. Ләкин бына булманы инде, нишләптер уның менән. Шул мин талап иткән кеше булманымы? Әллә үзгәрә. Инде менә шул рольләргә кереп, образларга кергәндә, теге вакытта үзеңне аңламаган ниндидер эчтәге хыялларың тышка чыга башлаган, димәк ул хыял кешесе генә түгел булып чыккан, бәлки шул бәйләнеш белән менә шундый карарларга килгән булды. Минең хыялдагы кеше булмаган инде. Әгъмән Нурия апа, сер итеп кенә шундый да сорау бирәс килә, шундый матур рольләрдә уйналган мөхәббәт, зур мөхәббәт, олы мөхәббәт, шын мөхәббәт үзегезнең шәхси күңелегездә, җаныгызда, йөрәгегездә очрадымы ул зур тормышта? Был һорау 1 миллионга тора. Теге вопросна 1 миллион бар бит. Ашабыз шундый теге Рәсәй каналларындагы кебек вопрос на миллион дигән. Хәзер аша башлыйбыз. 1 миллион тора. Мин уйлыйм шулай торадыр да. Әмма ләкин нинди дә булса җавапны көтәсез. Әлбиттә булды. Әлбиттә яшьләй гашыйк булдым. Шундай ошо мөхәббәтте гомер буе үземдә һакланым. Ул да һакланы үзендә. Ләкин мин әйтә алмайм, без гел осрашып йөрөнөк нитеп. Менә һалынды мөхәббәт һәм ул һакланды. Барыбер күңелне киткән, шундый әрнетеп торган сораулар. Театрдан соң күңел ялгыз калу. Нинди күп тамашачыга уйныйсыз рольне?
пәрдә ябылгач йөрәк ялгыз. Нинди шундый рольләрдә бәхетле булып уйныйсыз, пәрдә ябыласыз икенче халәттә. Шулай да яңадан кабатлап карамадыгызмы, менә бу янда була торган кеше урынына урын биреп, ниндидер язмышыгызга тагын бер карар биреп карамадыгызмы, хукук биреп карамадыгызмы, кемгәдер урын алырга яныгызда? Әллә ул урын гомер буе буш булдымы? Ул урын буш булды, оны беркем дә тултыра алмады. Мин икенчегә кияүгә сыктым, әлбиттә. Ләкин ул бик көнләште миннән. Ул нык көнләште. Шуннан һуң, беләң бит инде артист тормышы. Без элек, хәзер ул да түгел, 2 ай ярымга гастрольгә китә идек. Мин уны гаепләмәйм. Чөнки безнең тормышыбыз шундай, безнең яшәешебез шундай. Мин йөрим гастрольдә бала итәкләп. Ул миннән көнләшә. 2 ай буе һин тикермәйһең ди. Эшен яраткан кеше бит баксаң, менә кем Нурия Ирсаева дигәндә дә, ул бит минеке генә. Менә ул чын-чынында минеке генә дип горурланып, бөтен көнләшә торган, әрнетә торган уйларны шигәрергә мөмкин. Ләкин димәк тә әйтми дә булдыра алмыйм. Шул сез уйнаган рольләрдәге кебек матур ярату, матур мөхәббәт тумаган буладыр. Шулайдыр. Җитлекмәгән буладыр. Шуннан һуң мин әле бит әле ни уйлайым, горурлык та бар бит әле. Мин тугры кешемен. Мин бер генә кешене яраттым, бер генә кешегә генә күз салдым тимәйм. Мине яраткан кешеләр дә булды. Теге влюбленность була бит әле, әйеме? Теге нык нитеп торган, менә бул кеше миңа охшай. Менә осраганда күңелле булып китә ул кеше. Ул влюбленность кына. Булай мин тугры булдым. Мин шалтыраткан вакытта Нурия апада шундый матур тавышлар, бәби тавышлары, бәләкәчләр тавышлары ишетелә. Бездә кызлар батальоны дип, кызы Гөлназның 2 кызы, 2 кызының 2 бәби кызлар. Нәнәй булып буламы? Ничегрәк бер җирдә шулай укыдым сезнең хакта, сез әйткәнсез, актриса һәм хәтта бакча бармы дип сорау бирдем. Актриса һәм хуҗабикә это фантастика дигән Нурия Ирсаева. Бу хакта әйтеп үтегән. Шулай инде, әгәр дә бик тормышка, өйдәге эшләреңә, хуҗалыкка нык бирелһәң, баксаңда ла йөрһереп йөрөһәң, үстерәм дип күрәк тотып шулай гел йөрөһәң, актерлык нәе китә башлайдыр дип уйлайм мин. Үзеңдә бу актриса кеше өчен үзен хөрмәт итмәү дип уйлайм. Тәнкыйтьне ничек кичерә Нурия апа? Тәнкыйть, бер дә булмый, булмас микән дип кенә бирдем бу сорауны. Сезгә тәнкыйть күзлегеннән ай-һай нинди кыю булырга кирәк, сезгә тәнкыйть күрсәтер өчен. Инде дә бу көндә дип әйтергә кирәк. Гомумән булдымы шундый чаклар? Мин әйтмим аны режиссер тәнкыйте, ансы эш. Мине тәнкыйтьләгән чактар инде. Рольнеме, образны, шәхси тормыштамы? Булганы, авыр була ул барыбер тәнкыйть. Уны кабул итәһеңме, юкмы? Ләкин уның файдаһы күп. Уйланаһың, туктале, нитергә кирәк, яңадан карап сыгырга кирәк бunda, буны уйларга кирәк. Тәнкыйть кешегә ярдәм итә, кабул итмәһәң дә. Мин үземдә тәнкыйть итәргә яратам, Зифа, кешеләрне. Менә карап утырам да, мин нидә худсоветта инде, член худсовета, режиссерга әйтәбез, уйнаучыларга, артистларга әйтәбез, үзебезнең шунда шулайрак булһа ине, мин буны шулайрак күрәм, бәлки шулай булһа яхшырак булыр ине дип үзебезнең фикерне әйтәбез. Менә бу үзегезнең фикерне генә түгел, үзегезнең икенче сәләтегезне сез куллана да белгәнсез, чөнки режиссерлыкта бар Стәрлетамак классында Галия Бануны кую һәм Туймазыда яшь йөрәкләр халык театрларында үзегезне режиссерлык буенча сынап карада була митмәгән. Караным, Зифа, мин гомумән миндә режиссер күзлеге, мин режиссер булып китергә тиеш булганмын. Бына бер 45-тән икенче профессиягә күчергә тиеш булганмын. 50 яшьтән
50 яшьтә үк Нурия апаның валтасы киләмени сәхнәдә. Мин ошо режиссерлыкты шул тиклем яратам, Ачылган актерлар чәчәк белән кенә эшләүдә яратам. Менә 2 спектакль куйдым, берен Туймазыла, Яшь йөрәктәр, берен Галиябануда. 12 ел, бына Галиябануды 11 ел, 12нче ел уйнайдар хәзер. Яшь йөрәктәрде әлегә хәтле уйнанылар. 4нче елда куйгайным. Әлегә хәтле уйнанылар. Бына герой үлеп киттеләр, туктанылар. Инде дә тукталышның иң матуры дип әйтәс килә. Биргәч тә бирә бит Ходай 2 талантка бер бөтен булып күп рольләрдә. Безнең язмышлар, булмышларыбызны яктыртырга ул Фидан Сафич. Аерылгысыз шундый матурлык. Икегезнең бергез хатын-кыз ролендә мөхәббәт, шундый сөю образларын тудырулар кабатланмас спектакльләрдә мәңгелек. Бу менә Фидан Сафич хакында ни уйлый бүгенге Нурия Ирсаева? Зифа, бына актердар күп мәһәләтле булһала, балетта булһынмы, операла булһынмы, балетта бигрәк тә партнеры булмаһа бии алмай. Күп мәһәләтле актриса булһала, балерина булһала, операла үзенең партнеры булмаһа кыен, авыр. Театрда бигрәк тә. Мин 1 ел алдан тоттым, ул 1 ел һуңрак бетте. Шуннан һуң башта ук безгә әле рольләрдә алай бергә бирмәнеләр, ләкин бына Рифкаттың Галиябануда биреүе, Галиябануда без башланык. Ромео Джульеттта без бергә булырга тиеш идек, тура килмәне. Шуннан мына Галиябанудан безнең башланды партнерство. Bir zamanla уйный башладыгыз, уйныйсыз. Халык шул хәтта сезне бер бөтен итеп кабул итә башлады. Шуннан бер заманны ябештырып куя башладылар. Спектакль килде, чөнки килү теләге көчле булды. Сәхнәдән спектакль тәмамлана, халык чыга, һәм инде шыш-пыш артта. Хәзер инде алар хыял илендә йөзә. Ничек тә булса Нурия Ирсаева Фиданныкы, Фидан Нурияныкы булырга тиеш бу дөньяда дип, нинди генә әйбәтләр дә, нинди генә гайбәтләр дә сүтелми торган иде ул елларда. Менә шулары ничек үтә билдегез? Әллә чынлап та шак кына бер-берегезгә шаткылар булдымы, мөхәббәт шаткылары? Мөхәббәтләре булмаһа, улай уйнай алмаслар ине әле тидер. Мин уйлайм, мөхәббәт булса улай уйнап булмас ине. Чөнки мөхәббәт, бер-беренә мөхәббәт булган кешеләр бер-береннән азрак тартыналар. Ниңәлер дип уйлайм инде мин үземсә. Менә мин Фидандан бер дә тартынмайм, ул миннән тартынмай. Ул минең туганым кеүек, менә ул минең дәвамым кеүек. Мин уны кысаклай да алам, үбеп тә алам, Фиданды яратып та алам, тормышта ла. Бер ниндәй тартыну юк минең уннан. Нурия апа, әмма Фидан белән сез уйнаган чакта көнләшми торган кешенең дә көнләшү туйгысы барлыкка килергә мөмкин. Чөнки шул кадәрлек ихлас, шын уйнау. Шын итеп уйнау. Шундый матурлыклар инде. Рәхмәт шул заман өчен дип бөтен тамашачылар исеменнән әйтәсе килә. Бүгенге заман башлаган вакытта зирәк фикерләшеп киткән идек. Бүгенге радио тапшырулар, язма, сезнең тавышлар белән яздырып калдырылган язмалар күп фондларда, алтын фондларда саклана, спектакльләр саклана. Бүген сезнең сөйләшкән аралыкта аңладым, бик бүгенге радио, телевидение эше белән бик үк килешеп бетмәгән яклар бар бит әле, Зифа дигәннәрегез. Бик инде артык шимиттереп
Әйтәсе килми, әйттерәсе дә килми, ләкин дә менә шул җиргә туктамадыңыз ифа дип әйтерсез кебек тоела бит. Язмаларым телевидениела бик күп түгел. Уйнаган минем спектакльләрем менә Айгылудың айлы кистәре, Галиябану, Рәйсә, Фәйзи, шуннан һуң Асыл ярдала мин уйнай алманым, больницала булып калдым. Bir 5 кенә спектакль, 6 булһын инде. Камикадзелар нидәрде ганаһым. Минең әз язылдым, мин нидәр язмалар әз, но матур спектакльләр язылып калды, барыбер уныһына ла канәгатьмен. Язһалар да спектакльләрде безнең рольләрде Башкорт академия драма театры артистлары башкарды дип кенә язалар. Ә унда Арслан агай элеккеләрдән, Зәйтүнә апа, Рәгыйдә апа, Хөсәйн Илдар Ханыч, уларды хәзер тавышында ишетмәгәс инде, кем икәнен дә белмәгәс, бөтенләй оныталар бит. Бүгенге буын вәкилләре димәк белми кала дигән сүз. Белмәй кала. Менә шуныһы кызганыч. Ә минең уларды белгертәһем килә. Инде ял ничек итә икән дип тә уйлыйлардыр. Менә Нурия Исаева бакчада, димәк, параллель рәвештә авыр театр икенче йортым дип торган Нурия Исаева ничек ял итә? Аш-су бүлмәсендә әзерләгән ризыклары, яраткан ризыклары яратамы? Аш-су бүлмәсен ничек, нинди көннәрдә үзенә ял бирә? Кайларга барып ял итәргә ярата дисәләр, соңгы сорауларын берсе итеп, шуңа җавап көтик әле. Җавап шул инде. Мин яшьрәк вакытта гел отпуска булу менән кызымды алайным да Кырымга китәйнем. Я нигә Сочига. Бер вакытта бында калмайным. Һәр вакыт йөренем шул яктарга, диңгезгә. Диңгез минең өчен. Мин 3 сәгать диңгез һуында йөзә алам. Бер арымай. Арыгас ял итә беләм һауда. Ял итеп алам да, шуннан әгәр дә йылы булһа, üşümәһәм, мин сыкмас каламагу һаудан. Шул тиклем мин йөзергә яратам. Димдә үстем бит инде, дим буйларын буйлап. 5 яшьтән йөзергә өйрәнгән кеше мин. Апайдарым менән. Йөзә белмәгән кешенән көлә инек. Шуннан һуң диңгез минең өчен ул романтика, диңгез. Хәзер инде мин бик диңгез юлларда юлламайм. Чөнки самолетка утырудан куркам. Шул тиклем авариялар күп булгач яшәйһе килә бит. Балалар бар бит. Шуннан һуң бул шаяру инде. Еракка китмәйм. Үзебезнең республикала, безнең шул тиклем матур яраты, ял итер урындар күп. Башка сит ергә йөрмәм инде. Иң тәмле ризык Нурия апа әзерләгән. Минең тәмле ризыгыммы? Һолы боткаһы. Тәмле итеп пешерәм мин бик. Менә сылы боткасы иртән, сылы боткасы төш, сылы боткасы кич булса, бу фигураны саклап була. Мин аштарды ла тәмле пешерәм. Мин Ondan эшләнгән ризыктардан камыр ризыктарын гына бик эшләп бармайм. Чөнки камыр ризыктарын үзем яратмайм. Пирогкала исем китмәй минең. Менә сәйгә нәмәләр куялар. Коймак яратам, коймакта ашайм. Мин камыр ризыгын үземдә нитмәйм, балалар да шуны яратмайдар. Хәзер мин әзерләп өйрәтмәгәс бәләкәйдән. Истемлек нинди ризыкларга димәк бирелә? Менә шушындый матур гәүдәне сылу итеп тотарга ничә еллар? Тавык итеннән бешерергә, нидән, һыер итеннән бешергән әйберләр. Ит ризыклары, әйе. Шул нык майлы әйберләрне яратмайм. Акмай менән сәйсергә яратам. Бал менән акмай минең өчен иң яраткан сәйсергә ризыктар, әйе. Бәләкәй чактагы без бал тоттык бит инде, гел умарта тоттык. Балһыз мин сәйсмәйм, акмайһыз сәйсмәйм. Нурия апа, нинди хәрәкәт бар? Кемдер велосипедта йөри, кемдер йөгерә, кемдер теге таякларга, скандинав таякларына. Таякка күсмәгәнмен әле. Берәүгә түгел, икәүгә. Яшь вакытта саңгы шуайнык, менә үзебезнең баксала шуайнык, нигә барайнык, дим буе ягына. Элек бит агыйделдә тура сыгып булайны, саңгы менән генә шул. Хәзер бит туңмай агыйдел сыгып булмай. Шулай тургана сыгайны. Әле бер күнегүләр эшлисезме? Мин үземсә эшләп алам, көндә булмаһа, көн аша булһа, эшләп алам, бөгелеп һыгылып алам әзрәк. Аяктарымды бөгелеп кенә сыгылып кына торганда мондай фигураны булдырып булмый торгандыр инде. Юк, мин әгәр дә әзрәк кенә химрә башласам, киске ашты
нитәм, киссен ашамаһаң, төнгә ашамаһаң һимермәйһең. Спектакль тамам булганда пәрдә тартыла. Ә минем экран сезгә баккан яктылык шул килеш кала, ябылмыйча кала. Күңелдә сеңеп кала, чөнки бүген бездә шундый шәхес, зыялы шәхесләребезнең берсе Нурия Ирсаева кунакта булды. Нурия апа, шул кадәрле рәхмәтлебез. Кинәнеш бүләк иттегез. Күптән көткән сусынны бастыгыз. Һәм инде Нурия Ирсаеваның киләчәгенә нинди теләктә кала Нурия үзе? Киләчәгемә теләгем шул, сәламәт гомер, хәерле гомер бирһен инде миңа Ходай. Хәтерле булһа мине, шуннан һуң абруйлы булһа мине, хөрмәтле булһа мине улгайгаста. Балаларым исән-һау булһын инде. Балаларым мине хөрмәт ит, шуларның хөрмәтен күреп, берһенә кунакка йөреп, яшәһә мине, улар матур яшәһендәр ине, бай, етеш яшәһендәр ине, яхшы эш хаклары алып эшләһендәр ине, беркемгә лә мохтаҗ булмаһындар инде дигән теләктәрем минең. Гел шуны теләйем мин. Балаларым исән булһа, мин дә исән булырмын дип. Нурия апа мондый матур фикерләр белән тәмамлайсы килә бу искиткеч гүзәл тапшыруны. Эй, гомеркәй, озынлыгың белән үлчәнмисең, эчтәлегең белән үлчәнәсең. Гомернең кадере, бәхете аны яшәп кенә үтүдә түгел, аны тоеп яшәп үтүдә дип әйтер идем мин. Һәм инде безнең үткәннәр булганга гына безгә кадерле түгел, хәтердә калганнары белән кадерле. Хәтердә калганнарыбызның арасында сез бар шур, сез бар заман, кабатланмас заман булып калачак. Һин мине илата. Әлегә сезгә шундый теләкләр әйтәсем килә. Җиңүләр өчен җиңелүләр үтеп, уңышлар өчен уңышсызлыклар кичеп, кыю авыл кызы бийек күтәрелешләргә килеп, горур булып, нәфис булып сакланып, матур еллар үтеп киләсез, сәхнә гомере үтеп киләсез. Мин кичә кич озак уйландым. Нинди матур фикер әйтәсе килә бүләккә, тапшыру ахырында Нурия Ирсаевага. Бик күп кенә язучылар сәхнәне ниләргә генә тиңләмиләр. Шигырьләрдә, әсәрләрдә, ә мин уйлап утырдым да, ушак белән тиңләдем сәхнәне. Ушакта утыны да бар, дөрләтүче төтүне дә кирәк, күмере дә кала, җылысы да бар, һәм шулай ук ялкыны да бар. Ә мин сезнең хакта сез Академ театры сәхнә учагының ялкыны дип әйтер идем. Рәхмәт. Ялкын ул җылыта да, шул ук вакытта яктырта да. Әле бик күп еллар тамашачыларыгызның җанын, безнең күңелләребезне җылытып та, яктыртып та, уйнарга, яшәргә булсын сезгә. Рәхмәт сезгә. Шундый җылы изге теләкләрдә бүгенге күзгә күз карашып тапшыруына нокта куябыз. Туган тел әнә шул ихласлык өчен эшли. Бергә булыйк, хөрмәтле туганнар.